Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Ярым шақырым ерақлықта татар халқының милли бәйрәме Омскта 26-ші федераль сабантуй үгірләді. Барлық объектлар буенча гомуми әзерлек 48%-тан артык. Быел шәһәр һәм районда 83 йорт капиталь ремонтланачак. Җәйнең тәме төшерү төркеме сәүдәләре буйлап йөреп чыкты. Милли уеннар 19-нчы мәктәптә балалар сабантуе узды. Театралештірілген пролог, от чабышы 2 абсолют батыр Сібірнің нәқ өзегінде Омскта 26-ші федераль сабантуй үгірләді. Илінің 32 түбәгіннән һәм Қардеш Қазақстаннан жиылған 70 меңгә якын милләттәшебез бір мейданда очрашты. Иң зур делегация Татарстанныкы Түбәнкам шәһәреннән генә бәйрәмне югары дәрәҗәдә уздыру өчен 500-дән артык кеше килгән. Артистлар, спортчылар, пешекчеләр араларында безнең иҗат төркеме дә булды. 1,5 шақырым ераклыкта милли үзенчәлекне ничек саклауларын хәбәрчебез сөйләр. Республика рәисе Рөстәм Миннехановны һәм Омск өлкәсе губернаторы Виталий Хаценконы татарларга хас булган кунакчылык белән каршылыйлар, чәк-чәк белән ипи тәкъдим итәләр. Бу хөрмәт һәм дуслык билгесе. Ил буйлап сибелеп яшәүче милләттәшләребез җитәкчеләрне җыр-биюләр белән сәламли. Радмир Билеев кунакларны Түбәнкама мәйданчыгы белән таныштыра. Капкадан керүгә үк үзеңне авылга кайткандай хис итәсең. Агач йортларда татар халкының көнкүреше, гырыф-гадәтләре һәм милли ризыклары тәкъдим ителә. Ишек алдында никах укыту йоласы күрсәтелә. Мулла ролендә Омскның Ихлас мәчете хәзрәте. Түгел, Раббим Аллаһтан безгә, сезгә, ошо мәчетләргә килеп, иң беренче булып аяк басасыз. Бу мәйданчыкны булдыру өчен 1 айдан артык вакыт сарыф ителгән. Биредә бәйләү, токмаш кисү, бавырсак пешерү, себерке бәйләү кебек осталык дәресләрендә катнашырга, үләнле чәй белән сыйланып, мичтә пешкән кыймактан авыз итәргә була. Без инде шушы халыкка, килгән кунакларга 50 литр әзерләдек менә шушы массаны. Һәм бик кәрәп ашыйлар, бик тәмле, бик күп пешерәбез. Түбәннең өлкәсеннән алып Омскә кыймак ашарга килдем. Аллаһ Тәгалә нинди кояшлы көн биргән, шундый матур көн. Шушы көннәребез белән, матур көннәребез белән сабантуйларны үткәрергә, матур иттереп, шалгыр килеп, халыкның күңелен күреп, матур итеп үткәргә язсын. Илебезнең халкыбыз яшәгән 32 төбәгеннән, тугандаш Казакстан Республикасыннан безнең милләттәшләребез монда биредә. Һәм инде традицион рәвештә федераль сабантуйда безнең данлыклы Түбәнкама татар утары, монда безнең гырыф-гадәтләребез, йолаларыбыз, татарның яшәеше монда биредә, әлеге мөхит белән сугарылган милли ашларыбыз. Безнең бит татар милләткә, татар милләтнең иң зур бәйрәме. Без моны ел буе көтеп торабыз. Яхшы күлмәкләр алабыз, иң матур галстуклар алабыз, ботинкины алабыз, и саклайбыз. Качан сабантуй булыр шуны киергә диеп. Шуларны сабантуйга киябез дә, кайф үзебезгә була да, менә монда килеп, кайфләнеп, рухланып, иман җыеп, шундый кайфләп, яхшы итеп кеше белән аралашып китәбез. Керсәм, шушы нәрсә өйегезгә чыгасым килми, чөнки үзебезнең әниемнең искә төшә, әниләребезнең искә төшә. Саф һава монда шундый, агач өе бит инде шундый матур, бик матур. Бу подворье Нижнекамский татарларныкы. Менә күрдем менә шу бишекне. Искә төште, үземнең балаларымны кечкенә булган чакта, шулай менә люлькада, безнең люлька мондый түгел, пружинадайы. Әниләрнең өйләрендә. Беренче кызны, мине Денизаны шулай люлькада тәрбиядем.
Төп сәхнәдә милли җырлар яңгырый, артистлар Сабан туйның асылын театральләштерелгән тамаша аша күрсәтә. Бүгенге көндә Омск өлкәсендә 27 меңнән артык милләттәшебез яши. Татарлар халык саны буенча 4-нче урында. Рөстәм Миннеханов сәхнәдән Түбән Кама делегациясенә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Татарстан рәисе әйтүенчә, мондый бәйрәм оештыру бик зур хезмәт. Федеральный Сабантуй белән котлыйм. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык. Дөньялар тыныч булсын, эшләребез уң булсын. Сезгә яхшы ял. Отмечу, что очень серьезная команда работает в Омской области во главе с губернатором, который сегодня также посетил Сабантуй вместе с нашим раисом республики Рустамом Нургалиевичем Миннехановым и высоко оценил старания и Нижнекамска, ну и, конечно же, всей нашей республики. Федераль Сабан туйның милли бизәге көрәш. Быел Омск өлкәсе губернаторы исеменнән Нива автомобиленә Шамил Мусаев лайык булды. Татарстан рәисе бүләге Лада Гранта машинасы ачкычы Радик Сәләховка тапшырылды. Мин бик шат бу ярышны җиңәргә, чөнки ел буе әзерләнәбез бу ярышларга, Сабантуйларга, шуңа күрә бик шат, что Омскига килеп федераль Сабантуйда җиңә алганга. Кемгә багышладыгыз? Бу җиңүемне үземнең әтиемә багышлыйм, чөнки ул безнең белән юк, шуңа күрә бөтен җиңүләремне аңа багышлыйм. Бәйрәмнең кызган чагы милли уеннарда, спорт ярышларында улысы да, кечесе дә үз көчен сынап карарга була. Бик күңелле. Без дә менә кошка йомырка салып йөгерүдә хәзер катнашабыз. 1, 2, 3, киттек. Biz Түбән Кама китапханәчеләре бүген бергәләшеп Омск шәһәрендә үтүче федераль Сабантуйга килдек. Сабантуйда без татар халкының милли уеннарын оештырабыз. Монда кошыкка су салып йөгерү, йомырка салып йөгерү, киянтәчелек белән су ташу, чүлмәк вату һәм башка уеннар безнең оештыру белән үтәчәк. 26-нчы федераль Сабан туй 70 меңгә якын кешене берләштерде. 27-се киләсе елда Томста узачак. Бәйрәмнең күчмә символы канатлы тулпар Себер якларында сәяхәтен дәвам итә. Альбин Вәлиева, НТР яңалыклары. Түбән Кама машина йөртүчеләре өчен яхшы хәбәр. Хәзер Түбән Камадан Бигиш аэропортына кадәр М12 буенча бару отышлырак. 10, 30 һәм 60 сәфәргә билетлар бар. Бер тапкыр бару 100 сумнан алып 195 сумга кадәр 64%ка очсызрак. Абонементны 23 июльдән Мәктәп бульварындагы 2А адресы буенча урнашкан күп функцияле үзәктән яки Росавтодор сайтында рәсмиләштерергә мөмкин. Мәсьәләне федераль дәрәҗәдә депутат Олег Морозов һәм вице-премьер Марат Хөснуллин ярдәмендә хәл иттеләр. Хакимият транспорт үтемлелеге сорау буенча эшне дәвам итәргә вәгъдә итә. Түбән Камада капиталь ремонт тулы куәттә бара. Быел әлеге программага 83 йорт эләккән. Һәрберсендә эш күләме билгеләнгән. 6 торак бина тулысынча җылытылачак. Уның эчендә фасадны гына яңартачаклар. Аларда җил өрү очраклары ачыкланмаган. Моннан тыш кайбер йортларда җылылык, канализация, электр, кайнар һәм салкын су белән тәэмин итү системаларын алыштыру бара. 25 йортта түбә яңартылачак, 5-ндә лифтлар, 2-сендә подъездлар, 7-сендә һава торышын җайга салу узеллары урнаштырылачак. Эшләр җәй ахырына тәмамланачак, барлык объект буенча гомуми әзерлек 48%-тан артык. Красный Ключ бистәсендә урнашкан автомобилист кооперативындагы гараж хуҗасы янгыннан соң авыр хәлдә хастаханәгә озатылган. Гәүдәсендә, битендә һәм кулларында 2-нче дәрәҗәдәге пешүләр ачыкланган. Сәбәбе бокска керү урынында ук янып киткән битум сыекчасы. Ялкынны порошоклы янгын сүндергеч белән сүндергәннәр. Зыян күргән мәйдан нибары ярты квадрат метрын тәшкил итә. Ләкин бу иратка Түбән Кама хастаханәсенең хирургия бүлеге реанимациясына эләгү өчен җиткән. Янгын чыгуның беренче сәбәбе ут белән саксыз эш итү. Урында барлыгы 16 кеше һәм 6 берәмлек техник эшләгән. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте челтәрендәге Татар Лайв аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Җәйнең кызган чагы. Бу яллар һәм эссе көннәр генә түгел, витаминнар туплау өчен мөһим вакыт. Без базарга барып, сәүдә рәтләре буйлап йөреп чыктык. Хуш исле җиләкләр, яшелчә, яңа өзелгән яшел тәмләткечләр.
Киштелер муллак белән тулы. Тик быел шия белән слива уңыш бирмәгән. Бакчачылар хәзер карлыган белән хура җиләге тәкъдим итәләр. Сатуда шулай помидор, алма, суган, сарымсак та очратырга мөмкин. Оркан тартыштылар, чүлмәк баттылар, капчык киеп йөгерделәр. 19-нчы мәктәп ишек алдында 39-нчы балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр өчен сабантуй узды. Теләге булган һәркем спорт ярышларында катнашып, халкыбызның милли бәйрәме тарихы белән танышты. Җиңүчеләргә бүләкләр тапшырылды. Чара Татарстанда җәй проекты кысаларында узды. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтәм. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән-имин булыгыз.